Казан урамнары тар булса да, машиналар белән тулса да, Акбузатым, бергә очабыз без. Берни түгел сиңа тышау да. Яшьлегемдә күпме атта чаптым, таудан төштем, мендем үрләргә. Акбузатым, мин дә ярсып китәм. Сәхнәләрне иңләп йөргәндә. Король килә! Минем газиз балаларым, авыгыз кочагыма. Ышаныгыз, барыгыз да бер тигез якын миңа. Барыгыз да миңа лаек, шулдыр король бәһасе. Инде килгәч хәл итәргә сезнең авыр бәхәстә минем дә бар үтенечем. Сезгә генә сөйләр сүз. Түзеп тыңласагыз әгәр, шаккатырсыз һәммәгез. Сезгә мәгълүм минем белем. Галим шөһрәтле титул. Бөек Василио исеме дөньяга билгеле ул. Бөтен фәннәрдән дә миңа нөҗүм гыйлеме якын. Тик ул гына бирә ала күрәзә итү хакын. Өйрәнәм, үлчим, исәплим йолдызлар хәрәкәтен. Һәм югалта шул чагында вакыт үз вәкаләтен. Сүзләремнең хаклыгына сез ышанырсыз, беләм, ишетеп сәер хәлләрне. Тыңлагыз дикъкать белән. Саташулы төшләрендә хатыным калган шашап. Җан өшерлек бер күренеш биләгән аның уен. Күргән ул кеше чырайлы җанварны туры. Һәм чыккан бала карынны телгәләп, телем-телем. Тууы белән анага китергән шулай үлем. Ул туганда йолдызнамә булган аяныч хәлдә. Ай белән кояш сугышкан, шашынып үлле-мәлле кояш тотылган шул чакта, канлы яшь туган җирне. Мондый хәл булмаган диләр Гайсә үлгәннән бирле. Кояш саташкан шул көндә, Гакылдан шашкан көндә Сихез моң да пәйда булган, Ерткыч туган өнендә. Анасын чыккан үтереп, Дөньяга салган оран, Мин кеше, һәр игелеккә Явызлык белән орам. Күк китабына күз салгач, Тәкъдирен аның танып, Сиязмунда китерәчәк золымны күрдем аны. Ансыз принц булыр иде ул. Һәм патшаның явызы. Ә патшага, әйтегез, кем кидерә ала авызда? Менә шулай йолдызларга ышанып кылдым карар. Ябарга булдым ерткычны. Тик зиндан лаек аңа. Балам үле туры диеп хәбәр тарап килгән. Үзем таулар арасында андагы бер үткердә маш салдырдым. Таш капчык ул. Караңгы, кыргый якта. Беркем монда үтмәсен дип, пыялар тора сакта. Инде өч нәрсә турында хәбәр итмәкче булам. Беренчедән, туган илне дәһшәтле явыз кулдан коткару минем максатым. Икенчедән, әгәр дә үз улымны, үз канымны катгый читкә тибәрсәм, мәхрүм итеп тәхетеннән бар канунны бозыйммы? Улым кылмасын дип золым, үзем залим булыйммы? Өченчедән, тикшерергә кирәк миңа үземне. Күк китабында йолдызлар дөрес микән тезелде? Киңәшләштем үзем белән мин шулай икеләнеп. Һәм сез гаҗәпкә калырлык нәтиҗәгә килдем. Хуп! Сигизмундага әйтмичә минем улым булуында һәм хакимлек хокукын сарайга күчерәм аны. Тәхтемә утырсын. Кыскасы, ул сезнең белән идарә итсен бер җай, сез бер сүзсез буйсынырга ант итәрсез. Һәм шулай мин ирешәм өч нәрсәгә. Өстәвенә берочтан алдарак сезгә сөйләгән өч мәсьәләне чишәм. Әгәр дә ул тәкъдирдә язганны үзгәртсә, басылса тәмам, тумыштан шашкын каны, чын принц, гадел, зирәк патшагыз булыр илдә. Икенчедән, әгәр дә ул тәкәббер, бозык, усал, тышавын өзәр ат сыман илне туздырыр булса, мин аңа форсат бирүче, атасы мәхәббәтен салып таптаучы Вахшины инде мәхрүм итәрмен, варислыктан бөтенләйгә. Зиндан булыр урыны. Җаным зар еласа елар, гаделлеккә алыныр. Өченчедән, әгәр дә принц колак какса тәхеттән, сезгә бер король урынына икене тәкъдим итәм. Менә алар! Күзләремнең нуры сез. Минем ике сеңелемнең балалары, күрегез. Инде миңа алардан да якынрак кеше юк. Тәкъдирләренә язылса, Тәхеткә бирәм хокук, кавышсыннар никах белән. Карарымны үтәргә боерам патша буларак. Ата булып үтерәм, хикмәт белән төшендерәм һәм кисәтәм картларча. Сенека әйтмешли, әгәр ил колы булса патша, ялварам сезгә, кол сыман. Яшәсен олуг падишаһ! Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, инде хәзер исәнләшсәк тә була. Менә без бүген шулай инде гадәти булмаганча башлап җибәрдек юбилей кичәсен. Чөнки башта юбиляр турында чыгып сөйлиләр иде, бик күп мактыйлар иде. Мактау шул хәтле буладыр ие. Инде безнең юбиляр фәрештәгә әйләнеп, канатланып, теге фәрештәләргә очып китәрдәй була иде. Шуңа күрә мин андый хәл булмасын дип, бүген менә шулай өзекләр арасында үзем сөйләп алырга булдым. Бу әле генә башкарылган өзек безнең минем соңгы спектаклем, ул бөек испан драматургы Кальдеронның Йокыга тиң тормыш яисә безнең менә аталышта инде Тәкъдир дигән спектакльдән бер монолог булды. Мин, әлбәттә, менә хәзерге кайбер теге пешәр-пешмәс пьесалар уйнауга караганда, һәрвакытта да классик яклы. Кальдерон ул безнең Шекспир белән ярышкан драматург һәм һәрвакытта да миңа классикада уйнау рәхәт, ул сезгә ничегрәк булгандыр, бәлки күңелсезрәк булгандыр, ләкин классика ул уйларга мәҗбүр итә. Чөнки кайбер безнең пьесалар алар уйлатмый, кеше уйлау сәләтен юа, югалта, уйлау сәләте көчелә. Монда власть турында, власть һәм халык турында, гомумән тормыш, аннары йолдызлар алар безгә ничек тәкъдир итә, тәкъдир ул бездән торамы, без тәкъдирне үзгәртә алабызмы, менә шулар турында. Инде, кадерле дуслар, артистның бит аның күңеле шул рольләр музее. Мин инде иң соңгы ролемне уйнагач, хәзер сезнең игътибарыгызга бер элекке язмамны күрсәтмәкче булам. Ул минем яшь чакта төшерелгән язма, инглиз драматургы Флетчерның Хатынны ничек кулга алырга дигән спектакльнән бер өзек. Анда без безнең бөек артисткабыз Гәүһәр Камалова белән. Рәхим итеп экранга карагыз. Шәфкатегезне сорыйм, туташ. Нинди шәфкать, әфәндем? Күтәрегез йөзегездәге пәрдәгезне. Ул миңа сезнең тормышта сирәк очрый торган матурлыгыгызга карап сокланырга комачаулый. Сезнең күңелегезне кире кайтарудан куркам, хөрмәтле әфәндем. Дөрес, мин үземнең ямьсез түгеллегем хакында бик күп мәртәбәләр ишеткәнем бар. Ләкин каян беләсең, сез гайрәтле капитан, безнең кебек бичара хатын-кызга карата кирәгеннән артык таләпчәндер, бәлкем. Мин таләпчән? Ышаныгыз миңа, һич таләпчән түгел. Шуның өстәвенә, менә бу вуаль мине кирәгеннән артык әрсез күз карашларыннан саклый һәм миңа үземнең гыйффәтемне сакларга ярдәм итә. Аһа, үзенең бөтен өметен шушы чүпрәккә кайтарып калдыра икән, димәк, ул үзенә бик үк ышанып җитми. Сез, кыр чәчәгедәй саф һәм тыйнак, аның каравы менә сезнең бу аяусыз вуалегыз минем өчен ят һәм дошман, ул мине сезнең матурлыгыгызга карап сокланудан мәхрүм итә. О, ышаныгыз король гаскәре капитанының сүзләренә! Сезгә миннән куркырга урын юк. Мин сыналган тыйнаклы кеше һәм хатын-кызда бер генә нәрсәне хөрмәт итәм, аның оялчанлыгын. Мин сипкән борчак кабыгы стеналары ничек түзә икән? Ой, юк, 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 ялварып сорыйм, миннән берни дә үтенмәгез. Мин бирегә сезнең йөрәгегезне кызыктырыр өчен, яки тагы да начаррагы, үз йөрәгемнең тынычлыгын бозар өчен килмәдем. Ләкин ул минем борчакка кургаш ядрәләр белән җавап бирә. Сак булыгыз, туташ! Мондый аяусызлык иң тугры, иң ялкынлы гашыйкны да үзегездән мәңгегә йөз чөергә мәҗбүр итәчәк. Әйтик, менә минем кебек гашыйкны да. Ант итеп әйтәм, минем атакага бернинди крепость та түзмәс. О, әфәндем, сез үз таләбегездә шундый нык, минем хәтта карышырга батырчылыгым җитми. Дошман икеләнә, тырышлыкны арттыра төшик. Ант итеп әйтәм, туташ, сезнең бу күнегүегез бик юмарт бүләкләнәчәк. Тәҗрибәле сугышчыга һәм чын ир кешегә ышаныгыз. Соң, сез гомерегездә татымаган ләззәтләрне минем белән татыячаксыз. Аһ! Сезнең егетлегегезгә мин ышанганнан-ышана барам. Һәм йөрәгемне ачып салу оят булса да, мин сезгә әйтергә тиешмен. Мин күнми булдыра алмыйм. Туташ, капитан Перец, сезнең колыгыз. Адәм куркырлык гарип булып чыкса нишләрмен? Ул вакытта никадәр порохым юкка әрәм була бит. Сез минем күзләремне камаштырдыгыз. Йөрәгемнең нәкъ уртасына кададыгыз. Үтереп салдыгыз. Я, хәзер сез минем турында нәрсә уйлыйсыз инде? Фәкать бер генә нәрсә. Һич тә ямьсез түгел. Миңа башта ямьсезрәк тоелган иде, хәзер күзләрем күнегә башлады. Димәк, порох әрәм булмаган. Ой, юк, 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 сез мине нәрсә эшләргә мәҗбүр иттегез? Миңа качарга, качарга! Кая минем атларым? Каретам! Ого! Каретасы да бар. Димәк, бай. Бу юлы дустым Перец, назлы бәхет сиңа йөзе белән борылды. Ант итеп әйтәм, ул сиңа бик озак арты белән торган иде, а? Менә бу күренеш очраклы гына рәвештә язылды. Әйткәнемчә, мин анда уйнамаган идем. Бу рольне безнең кабатланмас артистыбыз Нәҗип Гайнуллин уйнаган иде. Ләкин, кызганычка каршы, ул авыру иде. Кызганычка каршы, ул минем бәхеткә туры килде инде. Ул бик тиз генә төшерелде. Әгәр дә менә хәзерге вакытта әнә шулай тиз генә ятлап алып төшерергә булса, мин аны эшли алмаган булыр идем. Чөнки яшьлек батыр ул үзенчә. Менә шуңа күрә без монда инде Гәүһәр Камалова. Гәүһәр Камалова ул безнең бик зур актриса. Аны грузинның бөек Верико Анджапаридзесы белән чагыштырырга була. Без аның кадерен генә белеп җиткерми безнең татар халкы. Без грузиннар күтәрә. Ә менә Верико Анджапаридзе дигәннән безнең репертуарда Грузин драматургы Цагареллиның Ханума дигән спектакле бара. Хәзер шуннан бер спектакль өзек тәкъдим итәбез сезнең игътибарыгызга. Ханума! Ханума! Кара әле! Кара әле! Теге чырлап баручы кыз кем ул, а? Шундый чибәр яшь! Әллә берәр асраумы, а? Нәрсә сөйлисең син, ә? Шундый асрау буламы? Шул үзе бит инде Гулихан. Махназ. Әйе. Шулаймы? Кара! Ханума! Ханума! Синнән үтенеп сорыйм. Зинһар, бер генә минутка чакыр әле, ярыймы? Күз генә салыймчы. Ни дисәң дә минем Яра! Кәләшем бит. Яра! Синең хакка чакырам, тик бер генә минутка. Бу киемдә торма инде, зинһар өчен өстеңне алыштырып чык, мунчачы дип белер үзеңне. Хәзер, Бар, тиз, зинһар, тиз, тиз. Алып килермен, алып кер тизрәк. Ханым апа, мине нигә чакырдың? Котелокны яратасыңмы? Бик. Ул чагында князьгә ошарга тырыш. Князьгә? Соң кичә генә аны миңа борылып карамаслык иттең, инде бүген ошатуын телисеңме? Шулай кирәк. Онытма, син хәзер Сонар түгел, Гулико Махнадзе. Гулико Махнадзе? Ягымлы бул, елмай, күзләреңне уйнат, акыллы сүзләр сөйлә князьгә. Мин бит андый сүзләр белмим. Мин бит князь гаиләсендә үсмәдем, сәүдәгәр гаиләсендә үстем. Соң сәүдәгәрләрчә эш йөртергә өйрәтмәшем. Елмаюың аванс биргән кебек булсын. Ә инде күз уйнатуларың ак кредит ачканны хәтерләтсен. Кыскасы, товарыңны майбат иттереп күрсәт. Pardonnez-moi de vous avoir attendu. Көттерү өчен зинһар гафу итегез. Je vous pardonne, prince. Нинди прононс? Париж прононсы. Тукта, князь! Нинди борау! Син аның күзләрен кара, иреннәрен! Парижда юк андыйлар. Кадерле Гулифа, ни кызганыч мин рәссам түгел. Хәер, рәссам мондый җир кызына хас булмаган илаһи, галәми чаткыларны Җитте! Җитте булды, князь! Вакыт юк, вакыт бетте. Кадерле Гулифа, әгәр дә мин сезне алдарга белгән булсам, мине бит моңа барысына да ханума гаепле. Ул бит сезне миңа бөтенләй башкача Князь! гәүдәләндерде. Яшь кызга өйләнмәссең дип курктым. Яшь кызны бит аны карарга да, тәрбияләргә дә шул ук вакытта күңелен дә күрергә кирәк. Нәрсә? Син бит инде. Мин әле Агуле камай кояшым син, Сәрхуш иттең мине сердән. Ачтың миңа асыл кошым син, Сигезле оҗмах ишеген. Май кояшым колак салчы ат төлкенең сүзенә, Ни торасың телсез кебек, я бер елмай үзенә. Очрашуга мин бик шат, князь. Я егылыйм аягыңа. Әйт үзенә егыла күрмәсен, Тора алмый ул егылса. Сине миңа язмыш җибәргән, Ай кояшым, ак гүзәлем. Риза диеп бер генә сүз әйт, Гомергәчә мин сөярмен. Ризалашаян Улико азла аны кадерлә, Бер аягы аның җирдә, икенчесе кабердә. Мин риза хатының булырга. Бәхет гөлем япанчан гөл, Син бит минем Аллам фәрештәм. Җитә тизрәк кулыңны куй. Барыңлар, князь. Сау бул, оҗмах бакчасында үскән хуш исле гөлем, бәхтем чишмәсе. Җитте. Булды, князь. Кәгазьгә кул куярга кирәк. Нинди кәгазь? Контракт туй кәгазе. Эй, яшә кәгазь пычратып, макулатура үрчетеп торырга. Князь сүзе. Әйе, князь. Бездә дә азау теше чыккан кара. Сез канатсыз оча дигән мәкальне беләсеңме? Ә кәгазь оча алмый. Оча калса, бак күчермәсе кала. Чемодан! Каләм, кәгазь, кара. Безнең үзебез белән акча. Менә, князь, монысы сиңа, монысы миңа. Иртәгә кадәр, туйга кадәр. Мин иртәгә кадәр яши алмам. Яшәмичә кара. Әгәр дә кабат килсә, әнисенең әнисеннән үпәчләп, сәлам тот. Агулика син үзалмам, Синнән башка үзалмам. Синнән тотмаса, Максатыма җиттем кысса. Тәмле, темле, сез кайда? Бирегә килегез. Великая сила искусства, которая не знает границ, которая объединяет многие народы. И это особенно чувствуется в Татарстане. Ваше творчество является воплощением души великого народа татарстанского. И дело в том, что татарский народ – это тот народ, который на своей гостеприимной земле принял людей разных национальностей и подарил свою любовь. Грузинская община города Казани поздравляет вас с юбилеем. Вы являетесь не только национальным достоянием татарского народа, но, наверное, все удостоверили, что и грузинского народа, потому что мы себя здесь чувствуем как дома, а после таких спектаклей, ну, особенно уютно. И, конечно, бы хотелось вам подарить наш маленький скромный подарок, пожелать вам творческого долголетия на этой великолепной сцене. Менә. Күпме? 200 мең. Ярар. Борчылма. Соңыннан монда барыбер кире кайтмый ул. Эй, Нишлисең инде? Бала-чага булмый инде, валлаһи. Ана хәзер Гаделша голубус алып килә. Хәзер барысын да ачыклыйбыз. Ой, кая, булдымы? Нишләдең син тагын? Кит. Голубус, голубус. Шулай диген аны. Нәрсә җөрисең? Куй. Кит, кит, кит. Кит аннан. Зәй Камага. Кама Иделгә. Идел. Идел куясың. Ид. Мисси. Си пи си. Иделен таба алмыйм мин аны. Тукта әле, тукта, соң син бит Көньяк Америкадан эзлисең бит. Хәл Идел. Һә. Менә, менә Идел. Менә, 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 менә әйтәм бит, менә Каспийга коя дип. Менә бит, менә бит Каспий диңгезенә коя. Менә бит Каспийга коя. Идел Каспийга коя икән әйтәм бит. Неужели? Һә, менә бит, менә бит, менә бит, менә. Менә чынлап та. Кара, ул моңа кара диңгезгә коймыйдыр имени. Юк, юк инде. Брежнев заманында елгаларны бору турында сүз алып барганнар, әллә Иделне Каспийга борып та өлгерделәр микән? Күптән түгел без яңадан Төньяк Осетиядә, Владикавказ 2 ел элек каласында катнашты фестивальдә. Ул Кавказ фестиваль иде. Безне шушы спектакльне куйган өчен анда кунак итеп кенә чакырдылар, ләкин без конкурста катнашмадык. Конкурслар беткәч, монда конкурста катнашкан кешеләр безгә кереп рәхмәт әйттеләр һәм әйттеләр, Ә Аллага шөкер, сезне конкурста катнаштырмаганнар, безгә монда урын калмыйдыр иде. Ярый, анысы үтте, без кунак булгач, тыйнак булырга кирәк. Шулай мактаулар да безгә әйбәт иде. Без яңадан менә Кара чикмән дигән спектакль белән Мәскәүгә бардык, анда Рәсәйнең музыкаль йөрәге дигән фестивальдә катнаштык һәм анда мөмкин булган бөтен призларны алып кайттык. Мин бик күп кешеләр әйтәләр, бу сезнең иң яхшы спектаклегез дип. Мин үзем дә шулай уйлыйм һәм хәзер шул спектакльдән бер күренеш тәкъдим итәбез. Анда авылга кайтабыз дип сөйлиләр. Әйе, иртәгә кузгалабыз. Син дә безнең белән? Юл буе бергә тәпиләрбез. Безнең сарык тәкәләре төне буе пышылдаштылар. Янәсе, син эт башың белән мәкерле ана бергә гашыйк булгансың да, монда каласың, ди. Йоксыз! Кире кайттым бит инде! Ул буш маңгайларыңа барып әйт, гайбәт таратып ятмасыннар. Хуҗамны ана бүрегә алыштырганым юк. Ярар, шулай диярмен. Коткарып калган өчен тагын бер кат рәхмәт сиңа. Урап! Урап! Әй! Ник картылдыйсың? Мин баядан бирле тыңлап торам. Эх син, җанашыңны хурлыйсың, ерак туганнарыңны сатасың. Синең башың җитә торган нәрсәмени бу? Бар, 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 әнә, үләксә эзлә. Әй, аны эзләп торасы юк, үләксә белән дөнья тулган. Соң бит әле үзең кичә генә исләнергә дә бирмисең дип зарланып тордың. Хәзергеләре бүтән үләксә. Тере үләксәләр. Алар бигрәк тә синең хуҗаларың арасында ишле. Кыймылдаган булалар, ә үзләре инде эчтән күптән черегәннәр. Ныграк яла ягасың! Юк шул, дустым, син әле бит яшь, аңламыйсың. Тормыш ул, ормыш. Бу дөньяда 2 гасыр ярым яшәдем мин. 5 апрельдә 250 еллык юбилеемны үткәрәм. Бабаларның гомере 250. гомере кешенең 70 елына туры килә. Кешеләрдән Раул Шәрәфи дә бүген үткәрә. Үткәрәчәк. Менә шул барлык кош-кортны, киек җәнлекне чакырдык. Ә кешеләрне якын да җибәрмим. Ышанмыйм мин аларга. Раул Шәрәфине кертер идем, сасыган итне яратмый. Чөнки барлык кош-корт ничек уйлый шулай яши. Ә кеше күз алдында ул сине мактый, тослар әйтә, мәхәббәт аңлата. Шунда борыл гына, ул сине башыңнан аягыңа чаклы шакшы белән коендыра. Эттән алып эткә сала. Эчәк-бавырларың белән сатып җибәрә. Имеш, аларда цивилизация. Уйлап кара, чагыштыр. Аю аюны ашыймы? Юк. Төлкеләр дә шулай. Хәтта бүреләрнең дә үз законнары бар. Ә кешеләр барлык тереклекне корталар. Без күктәге кошларны, җирдәге киек җәнлекләрне, судагы балыкларны ул гына җитмәгән аларга. Сугышлар чыгаралар. Күпме сугыш күрдем мин үз гомеремдә. Исәбен дә оныткан. Алар бит бер-берсен үтереп, җылы килеш җир астына күмәләр. Әйтер сүзем шул, бу җир йөзендәге җан ияләренең иң затлылары, юк, без, бозгыннар. Без хәтта хәрәкәтсез ятканын да чукымыйбыз. Җаны чыгып бетмәгәндер, терелер әле дибез. Юк! Бер-берсен тизрәк үтереп бетерсеннәр иде дә. Тик шунысы куркыта, безне дә үзләре белән алып китәрләр төсле. Алар берәүне дә кызганмый. Әй, мин ышанмыйм сиңа! Яшем бар, ышанырсың сиңа. Ярыймы? Ярый. Әлегә хуш, сау булып тор, ярыймы? Мин киттем. Һа, бар әле. Әгәр дә 5 апрельгә хәтле яши алсаң, минем юбилейгә рәхим ит. Әнә тегендәге тау кырында тирән, хуш исле үләксә чокыры янындагы пар кибәнне күрәсеңме? Яшь юк минем, бик дус без аның белән. Минем юбилей аның ышыгында үтәчәк. Корык! Равил абый, тамашачы синең козгын булуына ышандылар инде. Очып төш! Спектакльнең төп герое менә Искәндәр Хәйруллин. Инде, кадерле дуслар, күкләрдән җиргә төшергә кирәк. Шулай бит, җиргә төшми дә булмый, чөнки без җирдә яшибез. Үзегез беләсез, 90 нчы еллардан соң тормышларыбыз шактый үзгәрде. Менә аз санлы бик байлар һәм күп санлы бик ярлылар пәйда булды. Шуңа күрә хәзер без сезгә Зөлфәт Хәкимнең Чапты атым Казанга дигән спектакленнән бер күренеш уйнап күрсәтәбез. Мирза әфәнде, өнемме бу, төшемме? Син үзең ничек уйлыйсың бу турыда? Гафу итегез, сезне бит үлде дигәннәр ие. Мине үлде дигәннәр үзләре әллә кайчан ерык чагында яталардыр инде. Әле бит бөтен кеше үлеп беткәч тә тагын бер үзем генә калып, бөтен дөньяда рәхәтләнеп бер үзем генә бер ике атна яшисе килә. Син кем? Мин бит сине белмим. Мин Сәлих, атым үлгәнгә справка биргән идегез. Андый справка кирәк түгел иде. Атың терелдемени? Юк ла, атым югалды бит минем. Ә сез справка биргән идегез мине жәлләп. Жәллисе калмаганмыни? Юк, алай түгел. Гафу итегез, сез ул чагында бераз салмыш идегез. Мин бүген дә бераз салмыш. Бик әйбәт. Димәк, сез сәламәт кеше. Сиңа нәрсә? Похмелять итәргә кирәк. Юк, юк. Теге вакытны сез миңа ялгыш мин үлде дип язасы урынга, әй, ат үлде дип язасы урынга, мин үлде дип язып биргәнсез. Не может быть. Может, шулай язгансыз бит. Соң син исәндер ич. Күргәнегезчә, әлегә исән-сау. Соң шулай булгач, ерт та ташла. Андый гына ялгышулар була инде ул. Ерт та ташла. Шушы яшеңә җитеп, исән килеш үлде дигән справка белән йөрү, минемчә, несерьезно. Пивечатый. Исән. Авыз китте. Тешең белән ач! Юк, минем тешем хөкүмәтнеке. Тагын, тагын бу юлы ярып килсәм, Наил Вахитович куып чыгара мине. Кая килә? Эшләп тешләп тә ярыла. Үлеккән бит инде ул. Әйдә, эч. Кара әле. Ул справка белән бераз андый-мондый кәнитил базар килеп чыкмагандыр бит. Соң председатель мулланы ат таптыра миннән. Соң сөйләмә, Татар зирәге скрипка түгел диген, уйнама диген, пожалуйста диген. Соң мин аңа сезнең аны белүегез турында әйткән идем, ул сезне белмим ди. Белмәсәм, мин белгәч әйткән. Ә мин нишләргә тиештер хәзер? Карагыз әле, мин Мин шул хәтле шат, сезнең исән булуыгызга, сезне күрүемә шул хәтле шат. Менә Мамадыш районында мин сезне сораштырган идем. Гафу итегез, сезнең үлде диделәр. А, безнең районда шундый бер дурацкий шаяру бар. Берәр кеше турында сорасалар, ул әллә кайчан үлде диләр. Чөнки безнең районда халык бик күп. Берәр кеше үлсә, бөтен район рәхәтләнеп, сөенеп бер атна гүләй китә. Бигрәк вакыт итсә, нәрсә барысы? Әйдә, әйт булса. Сез монда Казанда нишләп йөрисез? Һи-һи, туган, бөтен эшләр хәзер Казанда кайный инде ул. Мин бит Казанда бик кирәк кеше. Миннән башка Казан берни эшли алмый. Сайлауларны мин үткәрәм. Концертларны мин үткәрәм. Съездларны мин үткәрәм. Килгән кунакларны каршылыйм, артистларын җыям, акчасын табам. Әле менә Мәскәүгә барып кайттым. Нигә дисең? Нигә? Әгәр дә мин барып кайтмасам, Медведев узмыйдыр ич. Әле менә теге яшь җырчы Вәзи Нәҗиевне беләсеңме? Беләм. Ана аңа аппаратура алып бирдем. Вәзи Нәҗиевкә дә. Ничек инде? Әйткән җиргә ай шуннан соң исемнәре диләр. Шулай булсын, тырыштык инде бар. Әйе, кара әле, сез шундый мал врачы була торып, әмма шундый киң диапазонда эш итәсез икән. Эй, брат, картлары хайванга әйләнеп беткәч, менә безнең кебек мал врачлары күбрәк кирәк. Шулай булгач, бәлки сез миңа да бераз спонсорлык ярдәме күрсәтә алырсыз. Ә синең нинди талантың бар? Авылга баян кирәк. Менә син җырлый беләсеңме, бии беләсеңме, декламация сөйли беләсеңме? Минем үзем язган бер җырым бар. Давай, давай, җырлап күрсәт. Бас, бас. Хатын мине ташлап китәргә йөргәндә, ялагайланып аңа багышлап язган җырым. Ялагайланып язган зур әйбәт җыр булырга тиеш. Җырлап күрсәт әле. Төнгә кереп барабызмы? Нигә болай караңгы? Әллә томан аранда, әллә авыр барадың? Миннән китте син дә йөри, күңелемнең яртысы. Сине югалткан көнне үк мин үләрмен ахрысы. Эшләп бирегез. Миннән китте син дә йөри, күңелемнең яртысы. Сине югалткан мин үләрмен ахрысы. Мизгел саен яңа дулкын, белмим нигә сагынам. Ни булгандыр күңелемә, бары сиңа табынам. Миннән китте син дә йөри, күңелемнең яртысы. Сине югалткан көнне мин үләрмен ахрысы. Тор әле, тор әле. Бар, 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 бар. Син бит талант! Әйе, кая инде? Менә ул безнең татар, һәрвакыт шулай, үзен һәрвакыт шулай кимсетергә, түбән итеп күрсәтергә ярата. Татар йөрәге скрипка түгел, уйнамагыз, пожалуйста. Нигә без синең концертларны оештырабыз? Безгә бер конферансье белән бер биюче булса, шул җиткән, калганын үзем эшләйм. Эй, мин бит авыл клубында гына җырлыйм. Район үзәгендә елга бер тапкыр. Син нәрсә? Әле монда район үзәгендә җырлау түгел, район үзәгенә бер мәртәбә дә барып карамаганнар да, Казанга килеп, әле кайберләре семьялары белән Йодрык белән килеп таташалар! Татар, татар йөрәге скрипка түгел, уйнамагыз, пожалуйста! Сине! Иртәгә сәгать икедә кайда тәмам була? Соң мин шушында уйнап утырам инде. Яхшы, син репертуарыңны әзерлә, мин сине үзем килеп табам. Бөтен Казан, бөтен Татарстан безнеке булачак. Син миңа ышанасыңмы, а? Ышанмыйча, на ходу справка язып биргән кешегә ни? Сәгать икегә хәтле. Мине көт шушында. Мин киләм. Син, кара әле, син зинһар бүтән үлмә инде. Исемем Мирза. Менә хәзер синең белән миңа үлмәгән нельзя. Скрипка түгел. Намаз! Пожалуйста! Кадерле кунаклар, менә бу спектакльне карадыгыз инде. Миннән юбилей алдыннан сорыйлар кайбер кешеләр. Элеккеге репертуарыңнан берәр нәрсә уйныйсыңмы дип. Мин үзем дөресен генә әйткәндә, инде көчәнә-көчәнә картайган башым белән яшьлек уйнап йөрүгә каршы кеше. Ләкин минем менә бер спектаклем бар, мин аны бүген дә уйнарга булдым. Ул моннан нәкъ 36 ел элек, 5 апрельдә, 72 елның 5 апрелендә минем туган көндә чыккан спектакль Диләфрүзгә дүрт кияү. Ул спектакль бик шаулап барды, уңышлы барды. Әйткәнемчә, соңыннан инде спектакль беткәннән соң Марсель Хакимович бүлмәсенә кереп, бер бераз гына аны билгеләп тә үттек. Ләкин ул вакытта минем инде өйләнергә 34 кенә яшь булса да өйләнергә йөри дим. Өйләнергә йөри торган бер яраткан кызым бар иде. Мин монда озак юанмадым. Туган көнемдә булгач, инде премьера көне дә булгач, такси тоттым да театрдан чыгып, аның янына элдерттем. Таксилар ул вакытта арзан, арасы ерак түгел ие, 33 кенә тиен чыккан ие, бәйрәм көн, туган көн дип, 50 тиен биреп төшеп калдым. Мин нәкъ шул, шул баруымнан инде мин өйләндем. Менә 36 ел шул хатыным белән яшәп ятам, Аллага шөкер, уңдым. Диләфрүз, кара әле, әйдә, карт карама янында чакырабыз карт карамаена. Мин егетләрне бик яхшы беләм, яратам дип әйтәчәк. Ләр һәм киләчәкләр, яратам дип әйтәчәкләр һәм син рәхәтләнеп көләсең. Саҗидә, кешедән көлү килешерме? Эй, дустым, сиңа барысы да килешә бит. Юк, килешми. Галим абый, уенны дәвам итәбез, сәдакасына күрә салынмасын әле, тик бу карт безгә ышанып киткән, ә? Галим абый. Галим абый! Хәерле кич, кызлар. Диләфрүз Хафизовна, мин безнең бая бик матур гына башланып киткән әңгәмәбезне дәвам итер өчен бик килмәдем. Әле менә Саҗидәне күреп кенә тукталдым. Саҗидә! Ау, Галим абый! Сез нигәдер почтаны регуляр китермисез? Азат хатын белән здоровье һаман юк. Сез беләсез, мин азат хатынсыз һәм здоровьесыз яши алмыйм. Утырып сөйләшегез, Галим абый. Беренчедән ашыгам, бүгенге почтаны карап чыгасым бар. Икенчедән, Диләфрүз Хафизовна минем бу утыргычка утыруымны теләми. Галим абый! Иркенләп утырыгыз. Иркенләп утырыгыз, Галим абый. Рәхмәт. Галим абый! Иркенләп утырыгыз. Ах! Нигә сөйләшмибез, Галим абый? Авылның культура учагы клуб җәен-кышын һәрвакыт ачык булырга тиеш. Югарыдагы иптәшләр моны беләләр. Беләләр, беләләр. Тик нигәдер клубның хәзерге мөдирен алып һаман мине куймыйлар. Зилә Вәлиева язмый булмас. Галим абый, бераз күңеллерәк нәрсә турында сөйләшик әле. Мәсәлән, Галим абый, мәхәббәт турында, ә? Өч кеше булган җирдә мәхәббәт мәсьәләсен хәл итеп булмый. Диләфрүз, сине әниең чакырган иде, бар керт әле. Диләфрүз, Өченче кеше артык дигән сүз Диләфрүз Хафизовна артык дигән сүз түгел. Галим абый, минем сезнең үзегезгә генә әйтәсе серем бар. Шуңа күрә Диләфрүзне кертеп җибәрдем дә. Ә минем сезгә әйтәсе серем юк. Галим абый, сез менә Диләфрүзне бик каты яратасыз, малай. Мин бер кешегә булган хисләремне икенче кешегә бытылдап йөрмим. Галим абый, мин бит Диләфрүзнең җан дусты. Ә бу мәсьәләгә бернинди ачыклык өстәми. Галим абый, ә менә Диләфрүз сезне шундый ярата, миңа үзе әйтте. Мине яратуы хакында сезгә әйтә, миңа юк. Димәк, ояла, Галим абый. Ә яратмавы турында әйтергә никтер оялмый. Әй, Галим абый, кызлар шулай инде ул. Күңелләре белән бер нәрсә уйлыйлар, ә менә телләре белән бөтенләй башка нәрсә сөйлиләр. Менә мин сезне шундый якын итәм, Галим абый. Шуңа күрә үзегезгә генә әйттем дә. Мин, әлбәттә, Диләфрүз Хафизовнаның миңа карата мәхәббәти мөнәсәбәттә булуына ышанам. Ул әле яшь, хәлбуки аның оялуы, ялындыруы табигый, килер вакыт ул аны аңлар. Вакыт килер, Галим абый. Тик менә бит сез һаман картаясыз, Галим абый. Картая дип, шуның белән сез нәрсә әйтергә телисез? Менә шул, Галим абый. Тимерне кызуында сугып калырга кирәк. Мин авантюрист түгел. Гаҗәп. Үзегез япь-яшь, ә үзегез нинди сугып калулар турында фикер йөртәсез. Ә почтаны регуляр китермисез, бу да бик мөһим мәсьәлә. Почта качмас, Галим абый. Менә шул. Әгәр дә Диләфрүзне яратсагыз, бүген әрәмәлеккә килегез. Ялгыз карт карама янына. Әрәмәлеккә? Әрәмәлекнең Ялгыз карт Карамаянының безнең мөнәсәбәткә ни кагылышы бар? Са, шунда Диләфрүз белән очрашасыз. Ә очрашу өчен ни өчен әрәмәлеккә барырга? Бу бит бик ямьсез яңгырый. Минем Диләфрүз Хафизовнага мөнәсәбәтем саф. Белмим, белмим, Галим абый. Диләфрүз миңа әйтте, сезгә әйтергә кушты, ә үзе әйтергә Ояла! Әрәмәлеккә чакырырга оялмый. Әйтергә ояла. Логика кайда? Минем сезгә ышанмаска хакым бар. Ярый, ярый, Галим абый. Миңа ышанмасагыз, Диләфрүзнең үз теленнән ишетерсез. Диләфрүз! Әрәмәлек дигенә. Ялгыз карт карый. Әйе. Диләфрүз Хафизовна. Диләфрүз Хафизовна. Әгәр дә хак булса, мин бая гына Монда ниндидер бер сүз ишеттем. Әйттем бит әле. Атаягын тагалагында да Ни өчен? Баргач күрерсез. Бая сез минем белән бик кырыс сөйләштегез. Әгәр дә мин барырга теләмәсәм? Анысы сезнең эш инде. Аннан соң сезнең белән сөйләшү, сөйләшмәү минем эш. Әйдә, әйдә, Сезнең эш һәм минем эш. Тик шулай да ни өчен әрәмәлеккә? Әйтер сүзне бит аны монда да әйтеп була. Галим абый! Җитте! Җитте, Диләфрүз Хафизовна, аңлашылды. Әрәмәлек. Карт карама. Әрәмәлек янында карт карама. Әрәмәлек. Яшьләр уенга җыела. Яшьләр. Мин яшьләр янына ук барып тормам инде, ярыймы? Бер читтәрәк торырмын. Әрәмәлек. Карт карама. Әрәмәлек янында карт карама. Әрәмәлек. Туктале. Татар халык иҗатында бу турыда берәр мәкаль бар микән? Менә, бирим дигән кулына, чыгарып куяр юлына. Юк, бу түгел. Менә, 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 менә. Кызлар сүзе белән йөрсәң, төпсез күлгә төшәрсең. Әллә шулмы? Юк, түгелдер. Ә, менә, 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 менә. Карт башымда нукта, кызлар күзе чукта. Шулай килеп чыга. Мин чук, чук, чук. Шайтан, әрәмәлек дигәч тә, күңелгә әллә нинди Ямьсез уйлар килә. Әрәмәлек, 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 Таллар арасында карама. Мәгънәсен ни карт карама дигәненең, Кайсы китаплардан карарга? Мәгънәсен ни карт карама дигәненең, Кайсы китаплардан карарга? Әрәмәлек, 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 Анда тапкыр чукмар бар микән? Керүләре җиңел таллар арасына, Белә алмыйм чыкмак бар микән? Керүләре җиңел таллар арасына, Белә алмыйм чыкмак бар микән? Карады. Әйе. Менә кулларым да кузгалмый, бармакларым тотып карады карчык. Астагфирулла. Җылы кермәсме? Боз кебек сап-салкын, әбау. Шулай Бөтен тамырларың күренеп тора, картым. Аякларым да шулай туңа менә. Шулайдыр, шулайдыр, шулайдыр. Үләр алдыннан Мәсти җиңгинең дә шундый иде. Аяклары сал Ике көн алдан нәкъ шулай синеке кебек сап-сау. Алла каршы. Шулай булгач, мин озакламый Аллаһ Тәгаләнең хозурына китермен инде, әмма. Нишләтәсең? Карале карчык. Барыбызга да шул. Әйе. Соңгы теләгемне, васыятемне язып куй әле, Менә шуның өчен утырдым инде Әйтеп калдырым әйдә. Әйдә, аз язабыз. Малайга, олы малайга. Олысына. 50 тәңкә яз. 50 тәңкә? Әйе. Нәрсә, яңа беләнме? Юк, иске белән. Әстәгъфирулла. 50 тәңкә. Яздым 50. Әйе, уртанчы малайга 40-ны диген. Әстәгъфирулла. Нигә төпчеккә 30-ны яз. 30-ны яздым, төпчек Айдарга төпчеккә. Кызда, кызда өлешсез калмасын, 20-ны Кызга 20. Ни дә, үзеңне дә өлешсез калдырма, унны яз үзеңә дә. Яздым, яздым. Нәрсәгә елыйсың инде тагын? Нәрсә булды тагын? Ничек еламыйм мин? Моя түгел елый Ничек билләһи. еламыйм ни? Соң. Ул хәтле акчалар кайда тагын гына табырмын икән мин? Ярар, әйдә. Урыс әйтмешли, чурты с ним. Анысы табылыр шулай бит мин үлгәч. Ни, карчык. Нәрсә тагын? Менә белеп үләсем килә. Соң нәрсә белеп үләсең килә? Берәр тапкыр берәрсе белән миңа хыянәт иттеңме, юкмы? Ой, Алла, нинди сораулар бирәсең инде шушы вакытта? Ходайның рәхмәте. Әйдә, нәрсә, курыкма, әй. Куркам шул, курыкма, курыкма. Хәзер мин бер нәрсә дә эшли алмыйм. Менә бит кулымны да тибрәтә алмыйм сугырга. Терелү турында да юк. Әйт, белеп уйлыйм. Терелерсең дип куркам шул, картым. Амур! Нәрсә, Саҗидә? Беләсеңме хәзер нәрсә эшлибез? Белмим, Саҗидә! Иң элек тамашачыларны үзебез белән таныштырабыз. Кайчандыр күптән Диләфрүзгә дүрт кияү спектаклен караган булсагыз, таныгансыздыр, ашының каршыгызда басып торган бу чибәр кыз, минем сөйгән кызым Саҗидә! Хат ташучы булып эшли. Ә бу Амур Сабан туе батыры. Сезгә сер итеп кенә әйтәм, яратам мин аны. Тик бер гадәтен ошатып бетермим. Яучы булып кызларны, егетләрне таныштырып йөри. Саҗидә! Әу, Амур! Инде нишлибез? Юбилей кичәбезнең икенче бүлеген башлыйбыз! Башлыйбыз! Моннан берничә көн элек театр фойесында Вакыйга авылда бара һәм аңлаганыгызча, Диләфрүз тирәсендә әйләнәчәк. Юк инде, Амур, вакыйга бүген мәшһүр Камал театры сәхнәсендә һәм бары тик Яраткан артистыбыз Равил Шәрәфи тирәсендә әйләнәчәк. Равил Шәрәфи! Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисты Равил Шәрәфиев! Равил абый, тронга рәхим итегез. Әйткәнемчә, моннан берничә көн элек театр фойесында Шәрәфи почтасы ачылды. Һәм почта тартмасында шундый сүзләр язылды. Әгәр дә сезне кызыксындырган нинди дә булса сорауга Равил Шәрәфи авызыннан җавап ишетәсегез килсә, соравыгызны кәгазьгә язып, ошбу Тартмага салыгыз! Артист аларның һәммәсенә дә үзенең иҗат кичәсендә җавап бирергә вәгъдә итә. Һәм шуннан ни булды дисезме? Шушы берничә көн эчендә генә дистәдән артык тартма хат җыелды. И, хатлар гынамыни? Белмим, бәлки хатлар гына да түгелдер, чөнки араларында бик авыр тартмалар да бар иде. Һәм гомумән икенче бүлектә безне дә, юбилярыбызны да бик күп сюрпризлар көтә. Шуңа күрә сүзне озынга сузмыйк, Эшне башлыйк! Беренче тартманы ачсак та була! Равил абый, сораулар. Равил абый, үзегезнең оранжевый бүре туныгызны кайдан алдыгыз? Җәй көне урманда шәрә киеп бер үзем генә кызынып ятканда, ун бүре килеп чыкты да, мә, шәрә йөрмә дип, Тиреләрен салып бирделәр, шуннан тектердем. Шәрәфи абый, сезнең тез чашкаларыгыз ны Алла тез чашкаларына Алла ярдәм бирсен, ике ябык тубыкны өстерәргә дәрт Бирсен. Ярый, Аллага шөкер, әле шагыр-магыр булса да йөреп яталар. Ага. Сез Шамкай белән дачада күршеләр икән. Җәй көне Шамкай хатыны янына кергәләп йөрисез, имеш. Шуңа күрә Шамкай белән тыныша алмыйсыз икән. Бу дөресме? Аның хатыны янына кергәләп йөрүем дөрес. Ләкин тыныша алмавыбыз аның өчен түгел. Дөресрәге, без аның белән бик дуслар. Безнең, гомумән, без шул сәхнәдә, эстрадада бер-беребезне чәйнәп, бераз акча эшләп кенә йөрибез. Үзара килешеп. Кемнең күбрәк чәйнәгәнен гәүдәгә карап күрәсез инде, корсакка карап. Сәбез, хөрмәтле Равил абый, бу сезнең иҗатны, ә, сезнең иҗатны бик яратабыз. Безнең сезнең белән ә, сезгә бер соравыбыз бар. Сезнең концертларыгыз кайда һәм кайчан була? Апрель аенда бер кайда да көтелми. Чакырган җирдә юк. Алия Казаннар, Равил абый, тормышта сез гел уйнап көлеп яшисез. Сезне башкача күз алдына да китерү булмый. Яшь булып калуыгыз да ның сере шундадыр. Яшь кызларга нинди киңәшләр бирер идегез? Ничек яшәргә кирәк? Ирләрне ничек җайлый белергә? Аның өчен ирләрегез ир булса, үзе җайлар. Равил абый, нигә сез менә монда яңадан ни дигән, Шамкай белән тыныша алмыйсыз фәлән. Мин моңа бу сорауга җавап бирдем инде. Бу ни тик ни юмор гынамы, әллә тормышта да шулаймы дигән. Юмор гына. Без аның белән бик дуслар. Равил абый, сезне бер генә минутка бүлдерергә мәҗбүрбез бит. Чөнки хәзер сезгә дәүләт хатларын, тәбрикләүләрен тапшырыр вакыт җитте. Ә кайда телеграммалар, тәбрикләүләр? Белеп тор, Саҗидә, дәүләт почтасын дәүләт почтальоннары йөртә. Сәхнәдә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, мәдәният министры Зилә Рәхимьяновна Вәлиева. Шәрәфинең юбилеена барсам, берәй исем кушалар дигән идем, инде нәкъ шулай булды, дәүләт почтальоны диделәр. Без бүген бу юбилейда үзегез ишеттегез, рәсми сүз әйтмәскә, мактамаска бик авыр хәлгә калдык. Алай да миңа йөкләгән бер зур вазифа бар, аны башкара алмыйча һич мөмкин түгел. Шуның өчен шушы мәртәбәле залда бүген олы артистыбызның юбилеенда мин сезне Президентыбызның указы белән таныштырырга тиешмен. Театр сәнгате үсешенә зур өлеш кертүе, Татарстан Республикасы хакына күпьеллык нәтиҗәле хезмәте өчен Галиәсгар Камал театры Дәүләт театры артисты Шәрәфиев Равил Фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Президент Шәймиев. Мин аеруча да дулкынланам, чөнки менә Шәрәфи ул үзе аның гомер буе шундый шаян сүзе бар иде, ул зур җитәкчеләр белән бер йортта торасы иде, ди. Ул чакта особый квартирлар булган чакта шуңа шуңа бик омтыладыр иде. Ә миңа менә шундый бәхет төште, мин Шәрәфинең күршесе булып яшәдем. Бу көннәрне һаман да искә төшерәбез. Шуның өчен Рауль Шәрәфиев исемне бренд ул безнең театрны үзенчәлекли, безнең театрның, чөнки Россиянең, Татарстанның халык артисты буларак ул анарга югары дәрәҗә биреп эшли торган артист кына түгел, ул минем өчен яраткан күршем дә. Күрше буларак, мин аны якынрак та беләм. Аның ничек эшләгәннәрен, ничек артист тормышының, артист хезмәтенең никадәр авыр булганын да мин алар белән менә бергә яшәгәндә күбрәк таныган сыманмын. Ул үзе җитәкчеләрне яратмый. Ансы да гел турыдан-туры әйтә. Алай да бер мәлне бердән бердән бер аның миңа шундый признаниесе булды. Без аның белән бик күп президент турында сөйләшкән, сөйләшә бара инде, ул миңа бер мәлне әйтте. Зилә, син миндә җитәкчеләргә булмаган яратуны уяттың, диде. Чөнки аларның да үз авырлыклары бар. Мин шунысын әзрәк ачарга тырышкан идем. Шуның өчен күпмедер дәрәҗәдә без үзара аңлаштык. Рауль Шәрафиевның рольләрен сезгә бүген сөйләп торасы түгел, менә чөнки шундый күз алдына әле яңа гына матур калейдоскоп узды. Рольләре бик төрле. Миңа үземә, чөнки мин ул спектакльне күргән кеше, менә Ябырул дигән спектакльнең Федор роле дә бик күңелгә хуш килгәне, чөнки ул яңача, миңа калса, Рауль Шәрәфиевны ачты. Рольләрне сөйләп торырга үзе дә кушмады. Шуның өчен мин бүген анарга карата менә кеше буларак ни өчен сокланып яшибез, ни өчен Бүгенге менә шушындый халык мәхәббәтенә күмелеп, бүген юбилеен ул үткәрә. Аның нигезләре нәрсәдә дигән сорау биргәндә, минем үземнең берничә җавабым бар. Аны бу юбилей каршысында газетларда да сөйкемле сөяк диеп, бүтән шундый матур сүзләр әйтеп, анарга хас килә торган сүзләр белән яздылар. Ә мин үз күз алдыма китерәдер идем, Раульның безнең Калинино урамында йортларны җимерә башлагач, бик зур эшләргә чумып киткәнен. Ул көннәр буе, репетиция булмаган чакта, спектакль булмаган чакта шул урамның һәр йортын йөреп чыкты. Шул йортлардан әллә нинди матур шпингалетлар, әллә нинди матур куышлар, әллә нәрсәләр табып, тутыкларын чистартып, ул безгә шундый матур, үзенең йортына да шундый матурлык, антиквариат диләр, шушындый булмаган әйбердән чын антиквариат әйберләр тудырып, Иренмичә, ничектер аның кулы да шунарга килгән, мин ул кешене менә өйдә дә гел шундый хезмәттә күрдем. Ул бик чын матурлыкка бирелгән кеше. Бер мәлне Шаляпинский фестивальдә, перерывта мин аны күреп алдым да, күрше булгач инде каршына киләм. Күз яшьләрен шулай сөртеп торадыр. Мин аптырабрак карагач, Ышанырсың микән, рәхәтлеккә түзәлмәдем, диде. Ул чын мәгънәсендә Травиата операсыннан өзек җырланган иде ул чакта. Мин аның никадәр менә зур талант, зур шәхес һәм бүтән талантны да күрүенә инандым. Ул минем алда тагы бер ничектер шундый югары үсеп киткән кеше буларак мин һаман да аны һәрвакыт шулай яңы ягын, яңа ниндидер бриллиантның граньнары була бит, шулай яңа грань белән ачыла торды. Шуның өчен аның белән аралашырга, хәтта өйрәнергә бик кызыклы, бик содержательный, бик эчкерсез бер яктан саф, әйе, турыдан-туры яра торган да кеше. Мин, мәсәлән, бер мәлне шулай дингә омтыла башлагач, бөтен кеше минем истә калды, аның бер бәя биргәне, шулай дин әһелләре туа, ну, була башлагач, бер мәлне сөйләшеп утырабыз, ул проблемасыз да булмады, әлбәттә. Шулай бер кеше турында сүз барганда, ул миңа әйтә, нинди бигрәк тә интеллектуаль яктан көчле, ди. Укуы бик зур, чөнки берничә җирдә укып чыккан. Ул аны шаярып әйтмәде, ул чын мәгънәсендә борчылып, шушы мәсьәлә турында чын борчылганын да билгеләде ул чакта. Талантлы кеше, бөтен яктан килгән. Мин инде тыңлыйм, яхшы бит менә шундый кешеләр дә барлыкка, шундый шәхесләр дә барлыкка килгәндә. Сөйли дә белә, бөтенесен укыган да инде тул төрле яктан килгән бугай. Бер генә җитешсезлеге бар, ди. Мин инде авызны ачып көтеп утырам, мин әйтәм, шушы хәтле инде бөтенесе булган, тулган җирдә нәрсә җитешсезлеге? Ходай Тәгаләгә ышанмый. Менә мин моны көлер өчен генә әйтмим. Мин әлеге дә баягы Раульның никадәр тирән фикерләгәнен әйтәсем килә. Минем өчен ул, хәтта барыгыз өчен дә, чын мәгънәсендә зур шәхес, үзенчәлекле шәхес. Менә мин баштан әйтеп киттем, Без аның белән күрше булып яшәдек, дип. Менә, минемчә, бүгенге сезнең шушылай килүегез, әле күпме кеше урамда керәлмичә калды, ул шуны да танытадыр, республикабызда яшәгән, бүтән төбәкләрдә яшәгән татарлар да аны һәммәсе үз күршесе итеп күрә. Үз кешесе итеп күрә. Шуның өчен Рауль Шарафиев сәхнәгә чыкса, кеше елмая, хәтта урамда велосипед белән киткән чагында да бөтенесе сәлам биреп калалар. Аның белән Йортта да яшәргә күңелле. Аның белән республикабызда да бергә яшәргә күңелле, кызык һәм ул безгә гел даими рәвештә һаман да алга барырга, уйланырга, тирәнрәк булырга өйрәтә. Рәхмәт. Тагы адресларны тапшырып, менә бу инде аеруча без быел шушы щепкинчыларның юбилеена әзерләгән бу бүләкләр миңа шушы сертификатларны да Президентыбыз исеменнән, Фәрит Хәйруллович исеменнән, Рөстәм Нургалиевич исеменнән тапшырырга рөхсәт итегез аларга. Иң изге теләкләр, сәламәт бул, Рауль, шулай әле яңадан-яңа шушындый туп-тулы залларга синең кырда очрашасы булсын. Бабакай! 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 Оныгым чыга. Бабакай! Беләсезме, япь-яшь кенә, 70 кенә яшьтә булсам да, шушың хәлле оныгым бар. Бар. Равил абыйның улы Вильям үзенең хәләл җефете белән һәм оныгы Шаде Шәрәфи. Әз генә бүләм. Минем гомердә менә медаль алган юк иде. Мең еллыкка бирделәр, анысы инде аның башка төрле бүләк. Теге казахның акыны Жамбул Жабаев җырлый торган булган. Сталин ордендай, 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 орден неттік медальдай, орден беттік медальдай. Орден булмагандыр, медаль ярап торыр. Көлдермә, Равил абый, эшлисе бар, эшли алмыйм көлгәч. Синең көлсәң дә куркыныч түгел, ясалма тешең юк, төшми. Инде хәзер чираттагы сюрпризыбызга күчәбез, хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен һәм бигрәк тә Равил абыебыз өчен игътибар экранга! Равил абый, танырсыз инде. Әй, ничек танымыйм? Бу бит безнең укыган йортыбыз. Монысында безнең хореография училищесы, бөек балериннар укыган йорт. Менә ишегалдында безнең Щепкинның һәйкәле тора, без укыганда юк иде бу. Безнең альма-матер, менә керә торган баскычыбыз анда. Малый театрның әнә Ленский, Ермолова, Яблочкина корифейларының портретлары эленгән. Әнә тагын. Я помню, ребят, вот как сегодня. Ренат Тазетдин, Коля Дунаев, Асгар Шакиров, этот Фердаус Ахтямов, Гульсум Исангулова, Роберт Батулла, Туфан Минуллин. Он тогда уже начинал как, не только как актер, но и как драматург. И сейчас он вырос в национальное достояние. И все ребята, те, которые сейчас учатся, и особенно Равиль, наш любимый Равиль Шарафеев, он тогда уже на курсе был как звезда. У него шикарный юмор, талант комедийного актера, веселый нрав. Он тогда уже становился у нас кумиром. А сейчас я смотрю в театре Камала, он ведущий, любимый актер татарского народа. И действительно, театр Камала сейчас национальное достояние не только Татарстана, но национальное достояние русского театра. И все ребята, которые сейчас ведущие, они тогда у нас учились, у нас набирали свое мастерство. Мы вот с моей любимой учительницей, с вашей, ребята, учительницей, дорогой Мариной Петровной Никольской, поздравляем! У вас у всех должно быть по нашему календарю вот-вот 70. Сегодня 70 Равилю. Мы поздравляем тебя, Равиль. Мы радуемся, что ты в прекрасной форме. Мы радуемся, что ты радуешь зрителей. Мы радуемся, что ты радуешь нас, твоих соратников. И мы радуемся, что ваш театр процветает. Да здравствуйте все вы, наши выпускники! Да здравствует ваш прекрасный театр Камала! Да здравствует татарский народ! Да здравствует дружба наша татарского и русского народа! Марина Петровна, вам слово. Я желаю, конечно, всем здоровья, успехов, радости, побед творческих. И поздравляю твоих товарищей Асгара Шакирова, Рената Тазетдинова, наш Асгара, Рената, Колю Дунаева, Туфана Минуллина, ой, конечно, моих любимых девочек. Фердаус Ахтямову, Гулю Исенгулову и Наджибу, как она была раньше, Ихсан, Ихсан, да? Ихсанова она была, да. Я очень рада, что могу послать вам этот привет. И всем дорогим детям нашим желаю счастья, радости и творческих побед. Дай Бог вам. Равил абый, сезне легендар сабакташларыгыз Щепкинчылар котлый. Хөрмәтле дустыбыз Равил, менә без сабакташларың сине тәбрикләргә чыктык. Без укырга барганда безнең башыбызга да килмәде, 70 яшькә җитәрбез дип. Кыскасы, сиңа, гаиләңә озын гомер, сәламәтлек, бәхетләр теләп калабыз. Яшәгез! Кадерле дуслар, менә әле генә Мәскәүдән безгә котлау һәм сәлам килде. Бик зур рәхмәт. Аны алып кайтучылар минем туганнан туган энем һәм аның хәләл җефете, безнең эстрадабызның танылган заманында артистлары, икесе дә Татарстанның атказанган артистлары Эльба Закирова һәм Виктор Шәрәфтдиновлар. Рада абый, чын күңелдән сине тәбриклибез, котлыйбыз, рәхмәтлибез һәрвакытта да инде. Потому что утром рано делаю, я физзарядку делаю, я физзарядку. О! Карале, Гадыл. Гадыл. Шуны һаман сорарга онытып йөрим. Син шулай көндә иртән физзарядка ясыйсыңмы? Я. Карале. Мирныйдан Борисковага, Борисковадан аэропортка, аэропорттан тагын өйгә йөгереп кайтам. Аэропортка? Әйе. Карале, ә фигураны ничек шушылай тотасың соң син? Менә шулай итеп тотам. Ә менә болай матур булуның башка чарасы юкмы? Аэропорт бит ни бит. Әгәр инде йөгерергә өйрәнсәң, башка чарасын да өйрәтәм. Нинди чарасы? Иртән хатыныңның күңелен күрергә кирәк бер-ике тапкыр. Ну инде, а? Обед вакытында тагын кайтып, мәхәббәт уйнап аласың. Кич кайткач өчне, ә төнлә бихисап санап тормыйсың инде анда. Алай, алай буласың. Алайга калса, аэропорты якын гына инде аның. Шулаймы? Конечно. Әйдә, ник шаярам, ник тазарам, ник. Сәхнәдә Казан шәһәре һәм Вахитов районы хакимияте исеменнән район хакимияте башлыгы Шакиров Руслан Робертович. Хөрмәтле Равил абый, хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар. Беренчедән, рөхсәт итегез, Казан шәһәребезнең мэры Илсур Рәис улы Метшин исеменнән иң җылы иң җылы котлау сүзләрен һәм менә бу бүләкне сезгә бүләк итәргә. Равил абый, үзем дә бик матур теләкләрне әзерләгән идем. Бу театрыбызның сәхнәсенә чыгып дулкынлансам да, рөхсәт итсәгез, укып тормамын, үз сүзем белән генә сөйләсәм, каршы килмәссегез дип ышанам. Мин яшь буын вәкиле буларак, театрны яратучысы, театрның яшь визитеры буларак дигәндәй, сезнең сез иҗат иткән Образлардан бүтән безнен милли сәхнәбезне күз алдыма китерә алмыйм. Бу Әлдермештән Әлдермәндәге Айҗәл, әйе, бу безнен яраткан Хоҗа Насретдиныбыз, бу дистәләгән бүтән талантлы рольләрегез. Равил абый, Ходай дөрестән дөрес, чыннан чын торган артистларга Ходай озын гомер бирә диләр. Чөнки үз гомерен генә түгел, сәхнәдә уйнаган рольләр, персонажларын гомерләрен дә яшәп үтә диләр. Шуңа күрә иң зур теләк бүгенге көндә сезгә, безне тагын шуның кадәр үк озак еллар үтенеп сорыйбыз, шатландырып, көлдереп, уйландырып сәхнәдән шатландырып торсагыз, бик рәхмәтле булыр идек. Иң изге теләкләр сезгә, чын күңелдән бик зур рәхмәт. Инде Равил абый тамашачыгыбызга кызыктыр үз сорауларына сезнең җавапларыгызны ишетү. Шулаймы? Әй. Сораулар нинди икән соң? Соравы нинди икән аның менә? Равил абый 90 яшьлек юбилеегезгә бүләк әзерләү белән мәшгуль. Мәшгуль без киләсе елга туачак берәр кыз бүләк итсәк ничегрәк булыр икән? Ярый. Мин каршы түгел. Сез аны тудырыгыз, миннән яшьрәкләргә бүләк итерсез минем исемнән. Казанда чүплек бетсә, музеегыз өчен экспонат эзләп кайда казынырсыз икән? Конкурентыгыз дигән. Хәзер җәмәгать конкуренция шул хәтле зур, мин ул шөгылемне туктаттым. Анда бомжлар миннән башка да җитә. Банкроттагы рольне чын тормышта чынга ашыра алмадыгызмы? Страховой компания әгъзалары исеменнән бер төркем яшьләр. Булмады шул. Минем андый талант юк. Мин банкроттагы Сираҗетдинга сокланам, ләкин үзем алай була алмыйм. Минем яратып уйнаган, сокланган ролем ул. Сез оныгыгызны, сезнең юлыгызны артист булуын теләр идегезме? Бик теләр идем, менә Венера Ганиева шикелле бер опера җырчы булу. Җырчысы булу. Ага, 18 апрельдә навигация ачыла, студент, студент сезне көтә, сәлам белән пароходникларыгыз. Моны мин өзелеп көтәм. Минем бөтен рәхәтем бакчада һәм менә шушы оныгым. Сезнең бөеклек чире белән авырганыгыз булдымы? Булмады, мин үземне бөек дип санамыйм. Равил абый, тагын сезгә, сезне бүлдерик инде. Чөнки шундый күп телеграммалар килә, бер икесен генә укып үтик. Дорогой Равиль, от всей души поздравляю вас с юбилеем. Как стремительно бежит время. Кажется, это было недавно, в конце 50-х. Рядом с нашим курсом училась татарская студия молодых, ярких, талантливых ребят. И на их фоне никоим образом не терялся худенький парнишка по имени Равиль. Сегодня это народный артист России, Татарстана, лауреат многих премий, один из лучших артистов не только Татарстана, но, на мой взгляд, и всей России. Я помню, как рукоплескал ему переполненный зал Малого театра во время последних гастролей Камаловца в Москве. Дорогой Равиль, вы в замечательной творческой форме, и в день вашего юбилея я вам желаю еще долгих лет служения нашему общему делу, дивному искусству театра. Искренне ваш художественный руководитель Малого театра, народный артист СССР Юрий Соломин. Газпром Трансгаз Казан акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рәфкать Кольцуков исеменнән, хөрмәтле Равил Шиһапович, 47 ел эчендә сез тудырган йөздән артык образның Күбесен үз күзләрем белән күреп тәэсирләндем. Равил Шәрәфиев сәхнәгә чыгуга залга нур, тамашачы күңеленә шатлык иңүен тоеп, уңышларыгызның серенә төшендем. Сезнең даһилек, сезнең гадилектә икән бит! Шушы. гади даһи алдында баш иям. 100 еллык тарихы булган татар театры традицияләрен лаеклы дәвам иттерүчегә сәламәтлек, иҗат уңышлары телим. Яшәсен театр, яшәсен Равил Шәрәфиев! Ә, без дәвам итәбез һәм театрыбызның музей директоры, Татарстанның ат казанган сәнгать, сәнгать эшлеклесе Луара Шакирҗанованың да сезгә әйтер сүзе бар. Кадерле тамашачылар, безнең бүгенге мөхтәрәм юбилярыбыз ул бик кызыклы, бик үзенчәлекле, хәтта сәер, сирәк сыйфатларга ия күпкырлы талантлы шәхес. Шуңа күрә, Равил абый, сезгә бүгенге олуг юбилеегызда мин бер үзенчәлекле, истәлекле ядкарь бүләк итәсем килә, коллега итеп. Әлбәттә, бер сәхнәләрдә чыгыш ясарга туры килгән коллега буларак кына түгел, ә менә сез дә бит иске, тарихи, борынгы, әүвәлге әйберләрне яратасыз. Һәм сезнең, инде чүплек дип әйтсәм ямьсез тоела, шушы хәрабәләр арасыннан тапкан ташландык әйберләргә сез аларны яңартып, чистартып, аларны рәтләп, Яңа сулыш өрәсез, икенче гомер бүләк итәсез. 20 еллап шөгыльләнгән бу шөгылегезнең нәтиҗәсе бик күркәм, сезнең шундый затлы бай коллекциягез бар. Сез аннан кайбер әйберләрне дусларыгызга да бүләк итәсез, бакчаларыгызның тәрәзәләрендә, ишекләрендә дә шушы хәзинәгезнең әйберләре дип беләбез. Һәм дә әле менә бүген безнең фойебызны да бизәп, Шушы әйберләрдән сезнең хәзинәгездән хасил булган күргәзмә тора, тамашачылар аларны күргәннәрдер. Кыскасы, без сезгә шушы юбилеегызда бер бүләк эзләп, коллекциягезне баету нияте белән бик күп чүплекләрне, чормаларны, подвалларны актарып чыктык. Ләкин сезгә тиешле бүләк Кәрим Тинчурин исемендәге театрның ишек алдында булып чыкты. Ремонттан соң чыгарып ташланган әйбер бу. Беләсезме, моннан 52 ел элек сез беренче тапкыр кергән театрның ишегенең Тоткасы. 25 ел буе көн дә иртә кич ачып кергән бу театрга күчкәнче. Һәм дә әле беләсезме, бу ишек тоткасын бит никадәр бөек, мәшһүр композиторлар, драматурглар, шагыйрьләр, җырчылар, артистлар тоткан. Әле алай гына да түгел, әгәр дә моннан 100 ел элек Узган гасырның унынчы елларында бу бина Новый клуб дип аталып, анда Сәйяр труппасының спектакльләре дә булганын искә төшерсәк, димәк, бу тотканы Кариев үзе дә, Волжская да, хәтта Тукай да тоткандыр. Монысын бераз шыттырам инде. Без әле сезгә, Равил абый, алдагы юбилейларыгызга Ашказарскийның үзе тоткан ишек тоткасын да табып китерергә яр вәгъдә итәбез. Безнең тамашачыларыбыз да эзләргә ярдәм итәрләр. Аның инвентарь номеры 38 дробь 0504 тдат. Ә менә Бу, ишек тоткасы. Сезгә сәнгатькә юл ачкан бәхет тоткасы сезнең коллекциягезне бизәп торсын дип сезгә бүләк итәбез. Кабул итеп алыгыз һәм без сезгә бу театр бинасын да бик озак, инде 20 ел ачып йөрисез, тагын да озак ачып бирергә һәм кайчан да булса бер фанатның, бу бит Равил Шәрәфинең грим бүлмәсенең ишек тоткасы дип табып алып Саклавын теләп калабыз. Сау-сәламәт булыгыз! Сезнең алкышларыгыз безнең уникаль шәхескә! Рәхмәт, кадерле дуслар! Мин моңа инде кызыккан булганмындыр. Ләкин вандализм белән шөгыльләнмәгәнгә күрә генә ул үз урынында калган. Дворник. Килә, килә монда. Кара, килә монда. Слушай, килә. Нәрсә? Ә монда кая? Ни, Арыслан читлеге. Арыслан дигән Арыслан. Ә, аны Арыслан да китте. Ә шулай мени? Күпмедән кайта? Берәр сәгатьтән. Ишеттеңме? Шампай. Бер сәгатьтән ди. Бер сәгать? Шул шул менә. Ну, мала. Эй! Кая, юк бит. Абзый, кил әле монда. Кил әле. Дус, кил әле монда, дус. Дус. Кара фил читлеге кая, фил, филнеке. Ә фил дә бит ана фил янына китте. Шулаймыни? Ана фил янына китте. Ансы кайчан кайта? Әйе. Бер өч сәгатьтән. Ишеттеңме? Өч сәгатьтән дә. Өч сәгать. Өч сәгать. Кирәк бит малай шул хәтле. Менә. Юкка гына фил дип атамыйлар, әнә әйдә китте. Кара әле ишәкне, миңа ошап тора матурлыгы, аппаклыгы. Ошаган, аппаклыгы, ишәклеге ошаган. Ләкин ишәкнең башка нәрсәсе синдә гомердә дә булмады. Болан читлеге. Кара әле. Нәрсә булды тагы? Болан Бу болан читлегеме? Болан читлеге. Ә боланы кая? Акча түләп кердек. Фил юк, арыслан юк, болан юк. Кая? Ана болан янына китте. Ансы кайчан кайта? 5-10 минуттан. 5-10 минут. Менә күрдеңме? 5-10 минуттан. Ой, менә. Менә килеп җитте. 5 минут. минут булган инде. 5 минут. 3 минут. Даже 3 минут. 3 минут. Менә шул 3 минут аркасында күрәсең менә башына. Ботаклы чатаклы мөгез үскән. Күрәсең монда. Соң мин нәрсә, рогатый буламмыни инде? Рогатый гына түгел син, сахатый. Нәрсәсе, сахатыйны мин аңламыйм, рогатый нәрсә? Әйдә, кит. Рафик турында бер шаяру сөйлим әле. Ул концертлар да оештырып йөри. Бер концерт бара, концерт барган вакытта җырчы чыгып җырлый да, чыккач, кая акча ди оештыручы. Акча! Акча юк. Син җырлый башлагач, халык чыгып китте бит ди. Ә мин бер көн монда уйнап чыккач, Рафикка әйттем, мин әйтәм, акча! Сиңа акча юк, сиңа валюта кирәк, мин әйтәм, уйнаган өчен. Чөнки ул виртуоз. Равил абый, сезнең янга Балык бистәсеннән килделәр. Балык бистәсе муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Хамидуллин Ринат Галинурович белән берлектә якташлары. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар. Без районыбыз, якташыбыз Равил абыйга, хөрмәтле Равил абыйга райондашларыбыздан, якташларыннан кайнар сәламне һәм олуг юбилей белән котлауларыбызны алып килдек. Рөхсәт итсәгез, укып уздыр идем. Хөрмәтле Равил абый, сез сәхнәгә елмаеп килеп чыксагыз, бер генә кеше дә битараф кына утырып тора алмый. Бер үзегез тутыра аласыз бит сез ул сәхнәне. Сезне күргәч, дөньялар яктырып, күңелләр күтәрелеп китә. Бер мәлдә җаныңны эретерлек җылы, ихлас елмаю сездә, икенче мәлдә, бәгыреңә үтеп керерлек зәһәр күз карашы. Искиткеч мимика, йөрәккә ятышлы, яңгырап торган тавыш. Афәрин, Рәүл абый! Ничек кенә әйтсәң дә, шәп, Шәрәфи якташыбыз. 50 елга якын театрда, сәхнәдә сез. Нинди генә спектакльләрдә уйнамадыгыз. Ике буйдакта, Чамасына күрә чарасы, Диләфрүзгә дүрт кияү һәм башкалар, һәм башкалар. Барысы да йөздән артык роль. Артист булу өчен Солтан табигате сезне шактый мул бүләкләгән. Мәһабәт буй, көр тавыш, самимилек. Тормышта сез шаян табигатьле, җор телле, киң күңелле кеше. Әйләнә-тирәдәге кешеләрне көлдерергә, аларны шаяртырга яратасыз. Тормышта да, сәхнәдә дә нәкъ менә шундый булып калыгыз. Барлык райондашлар исеменнән юбилеегыз белән котлыйбыз, шатлыклы озын гомер, гаилә бәхете, иҗат уңышлары теләп калабыз. Һәм якташларыбыздан, райондашларыбыздан һәм районыбыз башлыгы Евгений Владимирович Углов исеменнән дә кечкенә генә бүләкне сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле Равил, менә сез игътибар иттегез микән? Татар дөньясының тарихында беренче тапкыр дөнья күргән татар энциклопедик сүзлегендә менә Балык Бистәсе районының Олы Солтан авылы турындагы аңлатмада монда Р. Шәрәфиев туган дип язылган. Энциклопедиядә бу. Энциклопедиядә сүзләр санаулы була инде, анда артыгын язарга ярамый, мөмкинлек юк. Аңа өстәп нәрсә әйтергә була? Менә безнең авыл Казан ханлыгы чорларыннан билгеле инде. Менә шул авыл тарихының йөзек кашы ул, солтаннар солтаны, халык мәхәббәте лауреаты Равил Шәрәфиев. Рәхмәт. Инде Хәзер бит дөресен әйткәндә, менә монда килгәч мин шундый кызык хәлләргә тап булганым бар инде. Режиссерлар да шигырь яза, артистлар да китап яза. Бөтенесе ни нәрсә белән генә шөгыльләнми. Менә мин дә инде Раул Шәрәфиевне гомер буе беләм, шуңа күрә ничек шигырь язмый кала алыйм инде, кала алмыйм мин язмыйча. Шуңа күрә менә бу шигырьне дә сезгә тәкъдим итәм. Могҗиза ул татар театры. Күпме йолдыз монда кабынган, Алар уртасында балкып яна Шәрәфи дә, безнең авылдан. Бәлки безгә җитеп тә бетмидер Гайрәт чәчү, яңа татарлык. Югыйсә бит бер Шәрәфи үзе Мәскәүләрдә мәйдан тотарлык. Бер көн килеп, һәйкәл күтәрелсә, Чордашларга Идел ярында Сүз бер булыр, аның өлгеләрен Равил Шәрәфидән алырга, һәйкәл өлгеләрен Равил Шәрәфидән алырга. Кадерле дуслар, бу безнең атаклы журналистыбыз һәм шагыйрь, минем авылдашым һәм дустым Мидхәт Миншин булды. Аңа сәламәтлек телим. Рәхмәт, якташлар барыгызга да. Олы юлны кичетеп килгәнегез өчен Кем ул? Костюмың бармы? Бар. Кая? Химчисткада. Туның бармы? Бар. Кая? Ремонтта. Акчаң бармы? Бар. Кая? Кассада. Алтының бармы? Күпме кирәк? 100 кило. 95 җитмимени? Җитә. Рәшидә. Алтыным, тор, тор, алтыным, тор дим, уян. Алтыным, әнә, син алырга килгән. Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун. Рәхмәт. Равил абый, без сәхнәгә тагын бер бик кадерле кунагыгызны чакырабыз. Нур компанияләр берлеге рәисе Сәгъдиев Мәннәф Әмир улы сезнең каршыда. Хөрмәтле Равил абый, рөхсәт итегез сезне бөтен Әлдермеш халкы исеменнән, Нур оешмасы исемен, Нур оешмасының эшчеләре исеменнән, шәхси үз исеменнән туган көнегез белән котлап китәргә, сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, Иҗади уңышлар телим. Үз кешегездә картаерга язсын сезгә Ходай. Шушындый зур биек технологияләр заманында әҗәлгә атка атлап йөрергә килешмәс. Шуңа күрә бездән кечкенә генә бүләк. Байларыбыз әйткәнемчә шактый күбәйде. Шул байларыбыз арасында Мәннаф Әмирич ул иң юмартларыннан. Алланың рәхмәте яусын, байлыгы артсын һәм миңа юбилеем уңаеннан гомумән кул сузган, игелек күрсәткән кешеләрнең байлыклары артсын. Әйтеп китәргә кирәк, кайбер минем дус дип йөргән кешеләрем чебен даруы булып чыкты аны карауы. Карчык, Аллага шөкер, бу көннәрне дә күрербез икән, ә? Кече кызыбызны да урнаштырдык бәйкә. Әлхәмдүлилләһи шөкер, әлхәмдүлилләһи шөкер. Бәхетләре генә булсын инде. Менә тик менә мин әйтәм, кияү кызыбызны бәхетле итә алыр микән соң, ә? Кызым, ни булды? Нәрсә булды, кызым? Ә хәзер театрлар берлеге исеменнән Ринат Таҗетдинов һәм күрше театрларлар тәбрикләве. Хөрмәтле Равилебез, менә хәзер кичәбез шулкадәр матур бара, без барыбыз да синең өчен сөенеп, синең өчен горурланып, һәм синең, сине менә безнең халкыбызның шулкадәр яраткан артисты булуың өчен сиңа сокланып, менә бөтен театр артистлары исеменнән миңа бер-ике генә сүз әйтергә куштылар. Чөнки вакыт шулкадәр озакка сузылырга мөмкин, шуның өчен менә артистлар һәммәсе ашкынып торалар, әлбәттә, сүз әйтергә. Ләкин мин генә, Равил, сиңа бер-ике генә сүз әйтәм. Чынлап торып менә, син безнең театрның гына горурлыгы түгел, син бөтен татар театрларының һәм татар театрларыныкы гына микән? Чөнки менә бүген безнең ректорыбыз, безнең белән бергә укыган укытучыбыз, укытучы түгел, безнең дустыбыз әйтте бүген, нинди сүзләр әйттеләр алар. Безне укыткан кеше нинди сүзләр әйтте, әле һаман да Мәскәүдә безне истә тоталар. Шуңа күрә сине чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа сәламәтлек телибез, иң мөһиме бу. Син бик зур артист. Синең өчен сөенәбез. Рәхмәт сиңа, дустым. Әз генә чәчәкләрне биргән вакытта безнең икенче щепкинчыларыбыз бар. Монда Ренат Аюпов менә искиткеч безнең режиссерыбыз бер-ике генә сүз әйтергә тели. Икенче щепкинчылар исеменнән. Әйе, без чыннан да икенче щепкинчылар. Аларның күбесе менә монда, без монда утырабыз. Равил абый, без сезнең үрнәктә үсәбез, без сезне яратабыз, без сезнең белән горурланабыз. Икенче щепкинчы татар студиясеннән сезгә сәлам! Равил! Равил кая? Равил! Равил Шәрәфи! Исәнме, җаным! Мине кем дип уйлыйсыңдыр инде, ә? Мин, мин синең иң яраткан зрителең. Әйе, әйе, менә валлаһи билләһи инде, шул кадәр дә яратам үзеңне, менә аңлатып бетерә алмыйм. Менә синең юбилеең икәнен белгәч тә, сиңа багышлап җыр чыгардым. Әйдә, башла! Шәрәфине күрергә ашкынып тора күңел. Шәрә, шәрә, Шәрәфи шәрә түгел, шул Шәрәфине күрергә ашкынып тора күңел. Эх! Директор да, режиссер да белеп торсыннар дибез, театрга сине күрер өчен генә йөрибез. Театрга сине күрер өчен генә йөрибез. Шәрә, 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 шәрә түгел, шул Шәрәфине күрергә ашкынып тора күңел. Шәрә, шәрә, Шәрәфи шәрә түгел, шул Шәрәфине күрергә ашкынып тора күңел. Шәрә, шәрә, Шәрәфи шәрә түгел, шул Шәрәфине күрергә ашкынып тора күңел. Суда, суда, суда йөзә аласыңмы? Мин сине күрмим, түзә алмыйм. Ә син түзә аласыңмы? Эх! Шәрәфине шәрәф күрергә омтылган Казан дәүләт әкият курчак театры булыр ул. Равил абый, сезнең янга килде татар моңының патшасы Илһам Шакиров һәм Кирам Сатиев. Филармония исеменнән ни өчен дисәң, синең филармониядә катнашың булды. Хәзер аны сөйлим халыкка да. Ә? Кирәге чыгар әле. Бу нәрсәгә дип сорап торам. Кергән белән чыккан бер түгел. Әлбәттә дөрес. Ни, утырып торасың, басыпмы? Басып тор. Мин озак сөйләмим. Илһам янында басып торырмын. А, шулай итте. Бер заманны ничектер Равил Шәрәфи дип йөртәбез инде. Театрның җитәкчеләре белән каршылык килеп чыкты аның. Һәм ул инде театрдан китеп торырга мәҗбүр булды. Шунда ул безгә филармониягә килде. Һәм минем белән бер төркемдә килеп чыкты инде ул. Мин шулкадәр шатландым. Ярый әле, мин әйтәм, театр белән талашкан әле бу дип. Чөнки, чөнки аның белән миңа яшәү Гастрольләргә йөрү шундый рәхәт булды. Без бит инде филармония артистлары айлар буе, еллар буе гел юлда бит инде. Менә аның белән эшләү рәхәт, чөнки ул һәрвакыт күңелне күтәрә, ача, юмор, сатиралар сөйләп, сәхнәдә дә, тормышта да шулай итеп безне гел юатып, шулай итеп йөрде. Һәм аның белән шуңа күрә эшләү, йөрүләр, юлда йөрүләр рәхәт булды. Арулар онытыла иде. Бик озак сөйләп тормыйм, әле монда әнә чират торалар. Ни, әле шушы көннәрдә генә Равилнең шушы туган көненә юбилеена багышлап күп кенә газеталарда интервьюлары чыкты, әңгәмәләр чыкты. Шуларның берсендә ул болай дигән: Менә безнең бөек язучыбыз һәм фольклорчы Нәкый Исәнбәт бар иде. Әгәр дә куәтемнән, көчемнән килсә, мин аңар, аның хөрмәтенә Казанда бер урамга исем бирер идем, Нәкый Исәнбәт исеме. Урам уртасында. Урам, ие. Мин алайга гына риза түгел. Әле аның, ул бит менә безнең Тукайлар белән тиң язучы. Нәфис Әхмәт болай дидер иде. Мине язучы, фольклорист, драматург, фәлән, фәлән, фәлән дип тезеп китәләр. Юк, мин мәгърифәтче генә, бер генә сүз. Чыннан да ул мәгърифәтче иде. Менә аны Равил Шәрәфи бик дөрес тотып алган һәм аның кем икәнлеген белгән. Әлбәттә, давлениегыз әйбәт. Менә нәрсә әйбәт, ул әйбәт. Аннары кан, гемоглобин дибез инде, ул әйбәт сезнең. Йөрәк әйбәт эшли, ашказан әйбәт. Гомумән, мин сездә... Шул сәламәт ки, үләм инде алайса. Кара әле, доктор. Алайса бер генә соңгы үтенечем бар. Мин үлгәч, СПИДтән үлде дигән диагноз куй. Анысы Анысы нигә тагын? Соң, хатыным янына килеп йөрмәсләр иде. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле казанлылар, Казаныбыз кунаклары, юбиляр. Менә Илһам абый киткәч, миннән миннән дә Илһам китә, куркудан. Шулай да Илһам абый гафу итәр. Беренчедән, Рәүл абый, чакыруыгызга зур рәхмәт. Инде мин бүген, хөрмәтле тамашачылар, бу кичәдә үземнең иң яраткан артистларымның берсе Рәүл абыйның чакыруы буенча монда. Минем 35 миңа 35 яшь булгач, юбилей түгел, туган көндә Рәүл абый минем бер туган көнне калдырган кеше түгел, гел очрашып торабыз ел саен, Аллага шөкер. Рәүл абый миңа Килде туган көнемә һәм мине котлап, үзенең фотографиясен алып килгән иде бүләккә. Сез көләсез, чөнки Рәүл абый нәрсә эшләсә дә көләсе килә. Менә миңа җырлап та бирде. Үзем бүләк, үзем генә бүләк. Башка бүләк сиңа тапмадым дип. Шуннан инде Мин, әлбәттә, бүген үземнең фотографияне Рәүләгә бүләк итә алмыйм, чөнки ул минем фотография, минем морда аңа чуртыма да кирәкми. Ә мин Рәүлә абыйныкын саклыйм. Ул минем өйдә, музейда. Һәм инде без Рәүлә белән бик күршеләр, бик якын күршеләр, дус булып яшибез бер бакчада. Яратам һәм бәлки Камал театрына булган мәхәббәтем дә шушы артистлар аша башлангандыр. Рәүл абый, менә Манaf абый сезгә машина бүләк итте. Машина инде ул бер теге машина алганда бер сөенәсең, сатканда бер сөенәсең ди. Ул бик күп расходлар таләп итә торган әйбер. Шуңа күрә менә безнең театр артистлары сезгә Үзләренең юбилейга дигәч инде, без инде ике ай алдан сөйләшкән идек, 70 яшегезгә символичный булсын дип, белмим ничә көн ашамаганнардыр ул артистлар, ничә, белмим. Но инде 70 мең акча җыйдылар, символичный булсын дип. Шуңа күрә бу, бу минеке түгел. Чөнки минем, минем туган көндә сез миңа Бирмәдегез. Сез миңа җырлап кулай бирдегез. Шуңа күрә моны минем артистлар Альфред Якшимбетов җитәкчелегендәге әйтик инде театр аңа бу нине бүләк сезгә махсус җыйдылар. 70 яшь дип. Шунысы рәхәт. Ел саен арта бит. 71, 72, 73. Шуңа күрә озак кына яшә инде, Алла бирса. Аннан инде тагын озын озын булмый дип әйтсәгез инде, аннан сез сезнең башкаруда иң яраткан роль минем Әҗәл. Мин ул спектакльне карап, үземнең киләчәгемне күз аллыйм. Неужели шулай булыр икән дип куркып та куям. Шуңа күрә болай-болай миннән алдарак барсагыз, Чиратсыз, фәләнсез, туда-сюда. Я буду карарсың. Алакын булачак. Манафан Бериш нәрсә бирергә белә ул. Ул бит әзерләшнеке. Ул да әҗәлнең нәрсә икәнен белә. Равил дип белмиләр мине, Шәрәфи дип беләләр. Әнә Шәрәфи килә дип шырык-шырык көләләр. Шәр, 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 Шәрәфи, хи-хи, шәрә. Шәрәфидән көлә-көлә күңелегез яшәрә. Шәр, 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 Шәрәфи, хи-хи, шәрә. Шәрәфидән көлә-көлә күңелегез яшәрә. Мин Шәрәфи шаян кеше, шаян аз минем ише. Шаяру, көлү, төрттерү абзагызның төбеше. Шәр, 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 Шәрәф, хи-хи, шәрә. Шәрәфидән көлә-көлә каласыз бит шәп-шәрә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәфидән көлә-көлә каласыз бит шәп-шәрә. күзләрең бик майлы, хитрый күренәсең. Хатының янәшә утыра, читләргә үреләсең. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидән көлә-көлә кала күрмәгез шәрә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидән көлә-көлә кала күрмәгез шәрә. Матур кызлар яратасың, чибәр ханымнарны да. Өйдән ерак чыгып киткәч, чужой хатыннарны да. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидә көлә-көлә каласыз бит шәр, шәрә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидә көлә-көлә каласыз бит шәп шәрә. Әнә бер ханым утыра миннән көлә кыткалый. 30 кешенең җидесе алтын бугай җылкылдый. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидән көлә-көлә каласыз бит шәп шәрә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидән көлә-көлә каласыз бит шәп шәрә. Язсын безгә бергә-бергә озын-озак яшәргә. Кайгы басса күңелегездә мине кирәк дәшәргә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәбидән бик көлсәгез калырсыз әле шәрә. Шәр, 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 шәрә, хи-хи, шәрә. Шәрәби, шәрә димәгез, үзегез калырсыз шәрә. Ай, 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 Алмаз. Ай, эх, карт тәре. Шушы яшеңдә сикереп йөрергә кирәк бит әмма. Хәер, сикереп йөрмәсең, китереп тоттырмыйлар. Тоттыруын тоттыралар шамкая, ләкин без теләгәнне түгел, менә шуңа сикерәбез. Эх, рәхмәт. Ай, Равил абыйны Татарстан Республикасы иҗат берлеге вәкилләре тәбрикли. Рәхим итегез сәхнәгә. Хәерле кич, тамашачылар. Равил абый, сине чын күңелдән зур бәйрәмең белән котлыйбыз. Менә бер капчык сәлам композиторлардан алып килдек. Һәм котлаулар, һәм танылган композиторларның музыкалары монда, компакт дисклары. Шулай ук менә үзеңнең музееңа, минем музейдан бер күчтәнәч. Бу сыбызгы дип тә әйтергә була, курай дип тә, ләкин бу татар курае түгел, бу Һиндстаннан кайткан, 20 гасырда эшләнелгән бу музыка коралы, шулай ук антиквариат дип тә әйтергә була. Бу теге җыланнарны торгыза сорау. Утыр әле, уйнап күрсәтә. Теге музей экспонаты гына түгел бу, уйнарга да була, күңелне күтәрергә дә була. Номер булмый бу, җәмәгать. Уйнатып кына күрсәтә. Җылан булып күрсәтегез, Равил абый. Сәхнәдә коточкыч гаделлек. Мөмкин үзеңнән көлдерергә, мөмкин көлдереп елатып, төкәнмәс данга төренергә. Артистларның артисты Равил абый, сез гомерегез буе халкыбызга әдәби сүзне җиткердегез. Барлык язучылар исеменнән, шагыйрьләр исеменнән сезгә зур рәхмәт. Гомерегезнең бәйрәме котлы булсын. Сезгә озын гомер, сәламәтлек телибез. Артистларның артистына китапларның китабын бүләк итәбез. Татарстанның һәм Россиянең халык артисткасы, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Венера Ганеева! Хәерле кич, мөхтәрәм дуслар! Равил абыйның иҗатын, сәнгатен яратып, хөрмәт итеп килгән тамашачылар! Мин үзем Казанымны, Камал театрын, тамашачыларны, театр сәнгатен Равил абыйдан башка һич кенә дә күз алдына китерә алмыйм. Ул безнең Камал театрының визит карточкасы дип әйтсәм дә ялгышмам. Равил абый, мин сезгә бик күп сәламнәр алып килдем опера һәм балет театры исеменнән, җитәкчеләре исеменнән, хезмәткәрләре, артистлары исеменнән һәм рөхсәт итегез, шушы чәчәкләрне һәм алар сезгә тапшырасы бүләкне сезгә тапшырырга. Менә, рәхмәт. Бөтен театр исеменнән. Мин сине бик яратам, ләкин минем менә болай гына чыгарып җибәрәсем килми сине сәхнәдән, Травиатадан. Синең яраткан операңнан. Минем яраткан операмнан, синең яраткан партияңнең Виолетта. Виолеттадан бер застольный җырны җырла. Монда инде синең Альфредың юк. Ләкин менә үзең генә булса да минем өчен ничек тә булса тырыш әле, ярыймы? Бер генә, бер генә куплетны әйдәгез. Бер генә. Quando non sanno ancora il mio destin così. Венера Ганиева һәм Альфредо партиясеннән. Равил Шәрәфиев! Чәчәк алып килмәгәннәрегез тырышыбрак кул чаба бу урында. Хөрмәтле, хөрмәтле артистыбыз Равил Шәрәфиев, хөрмәтле хезмәттәшебез. Менә инде 48 ел сез Галиәсгар Камал исемендәге Татар академия театрына хезмәт итәсез, халкыбызга иҗат хезмәте күрсәтәсез. Сезнең белән бергә гастрольләргә чыгып китү, самолетларга, поездларга утырып гастрольләргә йөрү бик рәхәт. Гостиницаларга барып төшү, тамаша тулы залларга чыгу безнең өчен бик рәхәт. Зилә Рәхимҗанованың сүзенә Кушып, тагын өстәп әйтәм, сезнең белән бергә менә бу СССР дигән инде таралган, ләкин безнең күңелгә якын булган илдә яшәве, Россиядә яшәве рәхәт. Һәм менә бу театр үзе бер дәүләт, үзе бер империя. Шушы театрда сезнең белән бергә эшләве рәхәт. Сез безнең театрга Тугрылыклы хезмәт итәсез. Сезне театр коллективы исеменнән шушы зур юбилеегез белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сезгә безнең бу безнең традицион конвертыбыз һәм безнең тагын бер бүләгебез. Менә хәзер Бу моннан 10 ел элек без сезгә бер бүлек биргән идек, анысы тузгандыр, менә хәзер яңа. Тагын бер, тагын бер 10 ел, тагын бер 10 ел сезгә Сезгә иҗат уңышлары телибез, сәламәтлек телибез. Рәхмәт, Күреп килеп куйык. Бик зур рәхмәт сезгә. Бер генә минем җиңгәм ул, бер генә сүз әйтәм ди, зинһар озак әйтә күрмә. Мин авылдашым Равилнең кечкенә вакытыннан ук беләм. Аны кечкенә вакытта авылда бит инде Шәмси Зоханы Зоха дип йөриләр. Аны гел Зоханың малае, артист малае гына дип йөртәләр иде. Зоханың артист малае дип, Равил дип беркем дә атамады. Рәхмәт, Равил, шул артистның дәрәҗәсен күтәргән өчен. Хөрмәтле тамашачылар, минем кадерле коллегаларым, менә ниһаять минем бик борчылып көткән юбилеем узып китте. Шунда исән калсам, бәлки бераз яшәрмен дигән идем. Болай булса, бераз яшәргә өмет бар бугай. Бик зур рәхмәт. Сезгә монда шулай дәррәү килүегезгә, хөрмәтегезгә, кадерле дуслар, миңа бүләкләр ясаган кешеләргә Алланың рәхмәте яусын. Уңышлар булсын һәрвакытта, сәламәтлек бирсен Ходай, эшләре һәрвакытта да уң булсын. Мин, кадерле дуслар, күп интервьюларымда әйтәдер инде, син бәхетле кешеме дигәч, Юк. Нишләп алай дигәч, мин әйтәм, бәхетсез илдә бәхетле кеше була алмый. Я дивана, я кабахәт кеше генә бәхетле була. Мин икесе дә түгел дип җавап бирә идем. Ләкин менә тора-бара минем фикерем үзгәрде. Мин уйлыйм-уйлыйм да, мин барыбер бәхетле кеше икәнмен. Чөнки мин. Чөнки мин ике гомер яшәдем. Мин 35-тән ары яшәмәскә дип планлаштырган идем, хәзер 70 тулды. Ә ике гомер яшәгән кешеләр инде алар бик сирәк шулай бит. Мин театрда уйнадым күп. Мин режиссерларыма бик зур рәхмәт әйтәм. Шираздан абыйдан алып, Празат абый, Марсель Хакимовичтан, Дамирга, Фәриткә, барча минем юлымда очраган, килгән режиссерларга, минем белән эшләгән барысына да рәхмәт әйтәм. Мин болай тормышта бик уңайлы кеше түгел, ләкин режиссерлар белән эшләгәндә мин бер вакытта да әйтә алмыйм, режиссерлар белән бер вакыт мин конфликтка кермәдем. Эшләгән вакытта мин иҗат белән генә шөгыльләндем. Ә тормышта булганда, анда теге кайвакытта кәеф китешүләр булды, анысы бер хәл, ләкин мин аларын да онытам, мин тиз онытам, мин ачу саклый торган кеше түгел. Шуңа күрә бүген минем менә кичә, ул 70 яшь, аны хәзер белеп булмый, күпме яшисең, урысларда бар прощай, прощенное воскресенье дигән бер бәйрәмнәре бар, бер-берсеннән гафу үтенәләр. Әгәр дә мин тамашачыларга ниндидер ошамаган әйбер эшләгәнмен икән, әгәр дә мин коллегаларыма ниндидер теге авыр сүз әйткәнме, кайвакытта турылыгым белән, бәлки ул туры булса да, әйтми калырга кирәк булган булгандыр, әдәп саклап, шундый хәлләр булган булса, мин менә тамашачы Кадерле тамашачы, сездән һәм үземнең коллективымнан менә бүгенге бәйрәмдә гафу сорыйм. Әгәр гаепләрем булса. Әйе. Чөнки гафу итү ул зур әйбер, гафу үтенү дә зур нәрсә. Инде эшләмәдек түгел, эшләдек. Хәзер, кадерле дуслар, тамаша бетеп бара. Мин беренче үземне дөньяга тудырган өчен, миңа сәләт биргән өчен газиз, кодрәтле Аллабызга рәхмәтле, газиз әти-әниләремә рәхмәтле. Шулай ук мине үстергән, мине тәрбияләп, маңгаемнан яратып үстергән тамашачыма Иң зур рәхмәт! Мин бүгенге шушы мәҗлесне оештырып йөрүче барча коллегаларыма рәхмәтле. Директорыбызга рәхмәтле, аның ярдәмчеләренә барысына да рәхмәтле, чөнки алар миннән күбрәк йөрделәр, мин дулкынланып борчылып кына йөрдем, алар эшләделәр. Рәхмәт яусын аларга, һәрвакытта да шулай эшләргә насыйп булсын. Инде, кадерле дуслар, театрның бөтен барлыгы тамашачы. Тамашачы булмаса, хәт әллә нинди даһи бөек артистлар, бөек режиссерлар булмасын, театр булмый. Безнең тамашачыбыз бар, Тамашачы булсын, театрга йөрегез, яшәсен театрыбыз. Рәхмәт сезгә. Бу чәчәкләр Равил абыйның хәләл җефетенә. Рушания апа сезгә. Юләр, юләр хатыным мактарды. Ләкин минем хатыным шикелле хатыннар бик сирәк. Рәхмәт сезгә, туганнар, дуслар. Исән сау.